Менә карагыз, 4-нче көн су юк. Мин бүген эштән кайттым, суткадан. Кайтышлый баллонлар белән су алып кайттым өйгә. Хотя бы су булсын, сау-саба җуарга, кул җуарга. Оныкны инде җибәрдем кызга, квартирага, монда торырга юк. Резида Низамова краннан иртән дә төнлә дә бер тамчы су таммый. Ул Биектау районының Пирмәк авылында 10 елдан артык яши. Җәен елда шундый хәл кабатлана ди. Бөтенесе сусыз утырабыз, безгә су килеп җитми. Аның напоры җитми безгә, безнең урамга җитми ул. Шуңа күрә без сусыз утырабыз. Без биектә торабыз, шуңа безгә су килеп җитми. Әлегә кадәр һич югы төнлә су килә иде ди, бу көннәрдә ул гомумән юк. Biz аны ашып калдырабыз төнгегә. Су тавышы килгәч, сразу сикереп торабыз да җыя башлыйбыз. Ну, бу көннәр су килми. Юк, җитми, төннә дә килми ул. Менә безнең технический су куйдан килгән, куй чиста су, куйда чиста су юк. Мосиннар гаиләсе кыю казыткан, яшәү чыганагын җир астыннан алалар. 4 көн инде өйләрендәге краннан бер тамчы да таммый. Югарыда урнашкан барлык йортларда шундый хәл. Среду утром, самое главное, иртән битте кисәк кенә. Шалт и су битте. Среду рабочий день, кеше су сипмәй. Эш вакытында. Ел сайын җәй җиткәчтән все, кып-коры. Күршеләр чабышып йөри, су эзләп. Элек колонка бар иде, анысында хәзер ликвидировали. И менә күршеләр элек колонкадан ташыйлар иде суны, хәзер анысы да юк. Без халыкны борчыган бу сорау белән Биектау авыл җирлегенә мөрәҗәгать иттек. Анда әйтүләренчә, бөтен авылга бер су каланчасы бар. Истедә суга ихтыяҗ арта. Нәтиҗәдә насос сафтан чыккан. Аны бүген ясап куярга вәгъдә иттеләр. Биектау җирлегендә яңа йортлар бик күп төзелә. Инде булган водокачкаларда булган су җитеп бетми. Без инде үз ягыннан проектлар төзеп, яңа сулар, яңа водокачкалар төзергә дип эшләр алып барырга тырышабыз. Казанның Юдине бистәсендә яшәүчеләр дә суның һәр тамчысы алтынга тиң ди. Аны җыеп калу өчен төнлә кран янында кизү торалар хәтта. Рабочий день сегодня. Люди, основная масса людей. Янгын куркынычсызлыгы турында сүз дә юк. Бүген бит әле эш көне, бөтен кеше эштә, ялларда бөтенесе өйләрендә булачак. Кемдер су сибә, юа, агыза, су гомумән булмый. Бирдә дә көннәр җылыта башлагач, краннарда су кими, җир астындагы трубалар искергән, шуңа көчле басым бирмиләр ди халык. Грубо говоря, помыться и еду приготовить невозможно. Юынырга, ашарга пешерергә дә су юк, җәй буе шундый хәл. Көндезләрен краннан тамып кына тора. Су җыеп калыйм дисәң, төнлә торып савытларны тутырырга кирәк. Бу сорау белән Водоканал оешмасына мөрәҗәгать иттек. Безгә язмача җавап бирделәр. Водоканал оешмасы тарафыннан су туктатылмады. Бистәдә яңа йортлар күп төзелә. Эссе көннәрдә су бик күп кулланыла, бакчаларга сибәләр. Шуңа җәйге чорда аны куллану берничә тапкыр арта һәм трубалардагы басым кими. Насос станцияләре гадәти режимда эшли. Сусызлык мәсьәләсе Казан читендәге күп кенә бистәләргә кагыла. Бу сорау кайчан хәл ителер билгесез. Әлегә халыкка суны тамчылап җыярга туры килә. Казан һәм Биектау районыннан Илдар Сафиуллин, Альбина Минаева, Яңа Гасыр каналы.